Лозан урамын яңгыратып янгын сөндіру машинасы бара. Аңа кызыл светофорда юл билгеләрдә кымачауламый, үстенлек аның ягында. Тик менә бу газель үткәрергә ашыкмый. Юл инспекторлары аны шунда ук туктатып документ төзи. Баксаң, ул музыка тыңлап бара икән. Сирен тавышын ишетмәгән. Нәрсә әйтеп булмый, нарушил, нәрсә. Ишетмәдегезме? Ишетмәдем, именно шулай. Ленар Насибуллин 3 ел янгын сөндерү машинасын йөртә. Техника яңа заманча, юлда йөртүчеләр дә ваемсыз булмаса, тиешле җиргә тагын да тиз барып җитәр идек ди. Бик ашыгабыз, кешене коткарырга кирәк безгә. Сөндерергә. Да, утларны сөндерергә, анда балалар булырга мөмкин, вообще кеше булырга мөмкин, кешеләрне бит инде. Кешеләрне коткарырга кирәк шуны без өчен, шуның өчен чыгарылган служба дип әйтик, хезмәт. Һәр минут кадерле. Һәр минут кадерле, даже секунд дип әйтик. Бу рейд кына булса да, янгын сөндерүчеләр машинада тул составта йөри. Гадәттән тыш хәл килеп чыкса, алар шунда ук китәчәк. Юлда кабат каршылык. Менә бу автомобиль читкә китәргә теләми. Как я могу справа машина едет пропустить? Только машина подвинулась справа, я сразу же сместил. Нинди генә сәбәп булса да, инспекторлар беркетмәтсез, ашыгыч медицина ярдәмен үткәрмәү җинаять эшенә кадәр җитәргә мөмкин ди тәртип сакчылары. Әлеге кагыйдәне үтәмәгән өчен Административ хукук бузулар кодексының 12 һәм 17 статьясының 2нче өлеше буенча җаваплылык каралган. Әлеге статья 3000 сум күләмендәге административ штраф салуны яки транспорт чаралары белән идарә итү хукукыннан 3 айдан 12 айга кадәр мәхрүм итүне күздә тота. Соңгы елларда юл бирүчеләр шактый арткан, әйтик, бүген 1 сәгать эчендә нибары 2 йөртүчене туктаттылар. Ел башыннан шундай 121 беркетмәтселе. Димәк, ким дигәндә 121 авыручы янына ашыгыч ярдәм вакытында килә алмаган дигән сүз. Әлбәттә, без бүген зур тизлек заманында яшибез. Һәркем каядыр ашыга, ләкин ничек кенә булуга карамастан, махсус техникаларны, ашыгыч ярдәм машинасын, коткаручыларны һәм янгын сөндерүчеләрне алдан үткәреп җибәргә онытмасак иде. Чөнки алар кулында кемнеңдер язмышы икәнен һәр вакыт истә тотырга кирәк. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.